Кешеләрдән берни көтмим хәзер. Кешеләрнең көтәм үзләрен, кайтуларын ерак сәфәрләрдән, күзләренең төсе үзгәреп. Ул күзләрдә таулар карап тора. Мөлдерәмә күзләр, диңгезләр һәм сагыну. Шул сагыну аша аңлыйбыз да, без бит игезләр һәм тигезләр, тау белән тау кебек, чуерташлар кебек шоп-шома. Юллар безне кайда йөртсәләр дә, бер ноктага килеп кушыла. Елмаясы килә. Син шәшемнән сыйпаганда диеп үзгәрдең. Кешеләрдән берни көтмәгәнгә, кешеләрнең көтәм үзләре.